Ауыллар бүген үз проблемалары белән яши. Республиканың көнбатышындагы районнар кабат халыктан сөт җыю бәясенең түбән булуы турында чаңсуга. Сыер һәм сөт аграр районнар өчен керем чыганагы. Әйдәгез карыйк, бүген сөтне Чүпрәледә 23-тән җыялар икән. Республикада иң түбән бәя. Койбыш, Опас, Буа, Югары Ослан, Кама тамагында 25 сум тирәсе. Шул ук вакытта Балтачта сыер асраган кеше 30 яки 31 сумнан тапшыра, Кукмара, Бөгелмәдә дә 30 сум тирәсе. Димәк, алар 1 литрдан Чүпрәле фермерына караганда 7 сумга артык файда эшли. Ни өчен 2 районда сөт хакы 3тән 1гә аерма бирә? Бу объектив сәбәпләрме, әллә инде сәбәп эзләү генәме? Алия Хайретдинова репортажы. Виктор Карабаевның крестьян-фермер хуҗалыгында эш көне иртәнге 4-тә башлана. 24 сом сыерлары бар. Көненә ким дигәндә 300 литр сөт тапшыралар. Арттырасылары килә. Әмма туклыклы витаминнарга бай азык сатып алырга артык акча юк ди фермер. Эш шунда ки Чуаш бизнес авылында сөтне 23 сумнан җыялар. Цена-то мизерная. Это для нас вообще это ничего. Юк бәя бу безнең өчен. Кибеттә ярты литр су 35 сум тора. Без бит ягулыкны гына 65 сумнан сатып алабыз. Алда язгы кырышлары, ашлама, орлыгын сатып аласы бар. Җәен сөтне 26 сумга тапшырганнар. Күзгә төшә. Сөтегезнең сыйфаты начар дип бәяне күтәрергә ашыкмыйлар. Бер төк салам тора 500-гә сатып алабыз инде. Специально сатып алабыз 2000-гә. 100 литрга 2000 Эдезе безгә кала бер төк специально алсак инде. Шул гына. Файдасы юк. Только убытыкка эшлибез без. Жирлар юк диләр. Ну без менә жирлар бездән жирлар алдылар. 4,5 жир безнең, 4,35. Шулай жирлар. Без әгәр су кушкан булса 4 атык жир булмый ул. Иске Чүпрәледә нигездә сөтне 2 предприятиегә тапшыралар. Берсе Рассвет, икенчесе Исток кооперативы. Эш сыер тотучы Валид Бальбеков сүзләренчә, җыючыларның сыйфаттан зарлануы буш сүз. Шул ук Истокта майсыз сөттән май җитештерә башлаганнар. Но если бы все разбавляли, откуда получалась жирность 3,6-3,8? Это раз. Су кушып саталар икән, сөтнең майлылыгы 3,8% булмас иде. Менә Исток кооперативы җыя. Алар бит шул сөттән май ясый. Аның масса өлеше 72%-тан артык. Ачыклый торгач шуны белдек. Сөт җыючы предприятиеләр 1 литр өчен 26 сум түли икән. Әмма бу акчаның 3 сумы халыктан сөтне җыючыга кала. Валерий Мирошкин иске Чыкалы белән Чуаш бизнесыннан җыя. 2 көнгә тонна ярым сөт чыга ди. Население 23 рубля, а нам остается 3 рубля. Халыкка 23 сум булса, без сөт җыючыларга 3 сумы кала. Шуңа ягулыгы да алына, техникасы да ремонтлана. Менә минем машина искерде. Көндә рәтләп торасы бар. Шул акчадан гаиләне дә ашатасы бар бит әле. Татарстанда соңгы елда рекордлы 2 миллион тонна сөт җитештерелгән. Балтач, Бөгелмә, Актаныш, Азнакай, Кукмара, Ютазы халкыннан аны ким дигәндә 29 сумнан җыялар. Буа, Югары Ослан, Кама тамагы, Опас, Койбышта 25тән. Иң түбән күрсәткеч Чүпрәледә 23 сум. Ни өчен нәкъ менә Чүпрәле халкына сөт сыйфаты начар диләр. Без Рассвет предприятиесе лабораториясенә юл тоттык. Монда без тикшерәбез шул инде сөтнең сыйфатын. Башлыйбыз вкус и запах дигәннән. Чүпрәленең Рассвет җәмгыяте җитәкчесе Фиркат Камалов сүзләренчә, сөткә су кушу чираклары бар. Моны район ветеринарлары ай сайын тикшереп тора. Әмма сыйфат дигәне дә күп кырлы төшенчә икән. Сөтнең майлылыгы гына түгел. Җыелганны Әлмәткә илтеп тапшыралар. Бу бер якка гына 500 чакрым юл дигән сүз. Элек Ульян өлкәсенә илтеп сатканнар сатуын, әмма җитештерүче сөткә акча түләми башлый да, Рассвет халыкка әҗәтле булып кала. Сөтнең сыйфаты ул су кушылганнан гына түгел, кислотность дигән нәрсәсе бар. Безне инде алып бергән үзе бар заводтан заводка. Вот шулай. И в конце концов давайте инде юк хакка. Чүпрәле районында 5265 сом сыйыры бар. Республика буенча бу икенче урын. Тәүлегенә алар 90 тонна сөт җитештерә. Шуның 6 тоннасын Рассвет сатып алып читкә сата, 6-сын Исток кооперативы җыя, калганын Ульян Чуаш республикасыннан килеп алалар. Апастан да җыеп китүчеләр бар. Менә пробны кирип баралар алар безнең районга. Без аларны чакырабыз. Рәхимит итеп кирсеннәр безнең районга. Думаем, что менә бәяләр күтәрелер. Район җитәкчелеге сөтнең хакы юк икәнен белә булып чыкты. Моның сәбәбен сөтнең хуҗалыктан җитештерүчегә барып җиткәнче 4 кул аша узуы белән аңлаталар. Моңарчы районда сөтне эшкәртеп башка азык-төлек ясап сатучы булмаган. 3 айлык бу эшкә Исток кооперативы тотынган. Балтачларның аларда үзләрендә переработкалар бар. Аларның үзләренең заводлары сохраняется. Бездә менә шулсы, менә
переработка біз жоқ. Исток заводы, ол мини завод. Ол ситуацияны өзгертіретін кетізілген завод. Ол әрі ішке тындығына ол завод біздің. Переработка тындығына. Ол әрі өзінің клиентін ізлей ол өзінің. Ауыл хужалығы министрлығында сүт жию бәйесі хөкүмәт тарафынан көйләнмей деп аңлаттылар. Сыңы бәйені жетіштіруші қуя, олар сүтні орташа 38 сумнан қабыл ите екен. Шуннан жиюшыға, тапшырушыға, хужалыққа, юл шығымларына да үліш шығарырға керек. Егер сүтке су кушылған екен, ол производитель үзе дә югын табитінде бегенкенде. Икенче атнага шушы районга без үзебезнең представительләрен чыгарабыз. Без шушы производителен дә карап кайтабыз и шушы хуҗалыкны да карап кайтабыз. Бәясе юк, кем гаепле дип утырганчы үзләре үк җиң сызганып эшкә керешкәннәре дә бар. Лилия Мөхәммәтшина иске кәкреледән юк бәядән сөтен тапшырмый башлаган. Майын, иремчеген, каймагын, катыгын ясап сата, хәтта Ульян өлкәсенә җибәрә. Нужасы күп булса да инде нишлисең? 20 сумга бирге келем, урамга. Былай сөтне санап чыгарганда инде 35-38 сумга төшә литры. Республиканың иң күп сыйыр асраучы районы сөт эшкәртү мәсьәләсен үзләре хәл итәргә алынган. Кооператив оештыралар, әмма әлегә алар өлешенә хуҗалыкларда савылган сөтнең 6% гына туры килә. Үзләрендә завод булмау сөт бәясенә юл хакын истәтә. Икенчедән, заводларның да сыйфатка таләбе арткан, майлылык кына түгел. Составындагы антибиотиклар һәм башка маддәләргә тикшереп алалар. Гаип табылса, бидон сөт яраксызга чыга һәм кире кайта дигән сүз. Монда инде базар икътисады кагыйдәләре эшли. Алия Хайретдинова, Роман Фенин, Вадим Илларионов. Адымнар.